Исәнмесез, яраткан тамашачыларым, сезне Gong TV спорт һәм музыка каналы сәламли һәм инде гадәттәгечә йолдызлы алачык тапшыруның алыштыргысыз алып баручысы Артем Пискунов. Һәм бүген бездә кунакта ерактан килгән безнең татар эстрадасын алга алып баручы җырчыбыз, әле күптән түгел генә зәңгәр экраннарда күренә башлаган җырчыбыз. Чөнки бөтен җырчылар да Татарстанда яшәми. Алар монда килеп иҗат итәләр һәм үзләренең иҗатларын Татарстанда татарларга күрсәтергә тырышалар. Һәм дә бүген менә бездә кунакта Самара өлкәсеннән килгән ханым Лилия апа Мингулова. Лилия апа, сезгә Лилия апа дип эндәшсәм үпкәләмисезме? Сез үзегез бердә теге Үпкәләм, Лилия дисәң дә үпкәләм. Шулаймы? Мин инде Лилия дип кенә, Лилия ханым дип әйтермен. Без официоз. Бик әйбәт, бик әйбәт. Лилия ханым, менә әйдәгез әле сезнең тормыш юлыгыз, иҗат юлыгыз белән танышып китик. Чөнки бит сез үзегезне әле менә ничәнче еллар, 2013-14 елларда үзегезне экраннарда күрә башладык. Әле күптән түгел дип әйтергә кирәк. Шуңа сезнең турыда әле бик әз информация. Әйдәгез әле таныштырып үтегез әле үзегез белән. Шуннан да шулай. Иң баштан ук ничек дип әйтим, моның историясы мына шишмә алган кебек, нәзек дип кебек мына иде сызылган. Аны бик дөресрәк, ишегрәк булыр икән. Шулай ук ничектер шулай заведено инде мразларда бит. Җырчыларны бик ярата инде. Шуның өчен бездә бик күп җырчылар кунак булдылар. Шәйшеп тә чыктылар, кунып та чыктылар инде бит. Мына ничектер аларның көйле безгә бер шатлык, бер бәйрәм, бер ничектер подпитки инде энергетик. Бу балачакта инде. Балачакта түгел бу, балачакта түгел, бу Самарага килгәч инде, бу балачакта мин ул сорауга соңрак кайтабыз. Шул сәбәптән бөтен килгән артистларны менә шәй кунак итеп, сыйдырып, затып, каршы алып торгач инде мин алар белән ничектер менә җырлап инде менә табында утырып, алар миңа килгән саен менә гашык ярага тысылган кебек, Лилия апа, әйдәгез үзегез уйлап китәбез дип гел шаярталар иде. Бердән бер килүдә ничектер инде бу минем якташым бик күренекле баянист Рөстәм Валиев. Ул хәзер инде якта дөньядан китте, үзегез беләсез. Уйнап кына бер җыр язып карарга булдык. Ул мине бер иптәшенә игә профессиональ студияга түгел, бер җыр яздырып карадык. Менә ул хәзер ул диска ничектер релик бик үземдә саклана. Сезгә бик якын инде бу. Тайнанда бер нинди особо сведения нидә юк та, бер нинди чистка да юк. Әйбәт кенә килеп чыккан кебек булды инде. Без инде канатландык, шуннан соң без ничек дип әйтергә инде, бәлки берәр чарасын табырга, җырлап карарга дигән ният туды. Шул уңайдан безгә менә шул артистлар килеп бирде дидек инде. Мөнир Рахмай белән Иркә килгән иде. Иркә белән сүздән сүз китте, мәтәм Иркә, Казанда тормыйм. Бер нинди адрес белмим, кая барырга, кемгә барырга, бөтенләй бер нәрсә белмим. Ярый, Лилия апа, мин барга сөйләшеп карым, барысы мигә беләм. Ул шунда барып сөйләшкән, сарып килсен дип әйткәннәр. Мин барып чыктым инде, мине алабыз диделәр. Нәрсәдер кылынып, мин бик әзер булмаганмын, кайтып киттем. Аннары икенче мәртәбә тагын шалтыратам. Мәтәм, ничек кыюлагым җитмәде. Алабыз килсен дип әйткәннәр. Икенче кат җыелып киттек ирем белән. Икенче кат җыелып киткәч, миңа инде дискымны биргәчтем. Тыңламыйбыз да алабыз диделәр. Алабыз диделәр, безнең договор был ишетәбәтерем, кул куйырга гына калган, бөтен әгъзалары, бөтен нәрсәләре килешкән. Менә ничәдер секунд кына минем кулымны отделялы. Шул вакытта миңа апам идән шалтырата. Бу нәк 5 ел элек менә майда булган хәл. Әти нәкъ кайт.
Мин аны әйтеп тормыйм инде ни булганын, әйбит телевидение. Башыма кайнар су сүккән кебек булды. Менә ничәдер секунд, менә бөтен нәрсәсе килешкән, сөйләшкән. Кулымны агзамны тагын куймыйчы кайттым да киттем. Менә шул насыйп булмагандыр инде. 3 көннән соң без минем юбилей уңаеннан китергә идек шетелгә. Анда безнең 3 юбилей, менә безнең иптәшләребезнең 3 юбилей, минеке, тагын 2 кешенең ничек дип әйтергә инде, самолетта инде яртысы булмаса да, эштән бер өлеше, менә шул кунаклар белән тулы иде инде. Артистлар да сөйләшкән идек. Шетелгә китергәйек, менә юбилейны итәргә. Юбилейда зелдә мин бармадык. Минем менә шул җыр сәнгатькә дә кирип китеп булмады. Шактый вакыт үтте. Аңа хәтлек җырлаштырып йөри идем инде. Аңа хәтлек әнием ширләде. Бу хәлгә хәтлек әниемне җирләгәнгә 4 кенә ай үткән иде. Мин ул ширләп ятканда халык мине аңламас дип, үзем ничә ел буена тыйып яшәдем. Менә шулай итеп гомер акыртына узаттырды. Аннары менә шул артистлар җыелышы дигәндә, менә шундый, наверное, була, счастливый случай дигән кебек дигәндә. Лейла Давлетова, наверное, мине менә шай күреп алып, үзенең тәкъдимен ясады. Ул бик кызык кына. Без бүген Камыштауга касыр күрә кайтабыз. Мин сез өлгергән бүген алып китәм касыр күргә. Мин китегез инде, мин ничек инде бер репетиция, бер җыр өйрәнмәгән. Ничек шундый коелу белән кайтмыйм дидем. Кайтмыйм дип инде менә шулай сөйләштек тә антым. Беренче айдан ул меня шалтырата. Мин сезгә бер җыр яздым. Идегез шуны җырлап карыгыз әле, сезнең тавышыгыз бик матур дип. Мин үзем өйрәнгән җырым бар дип ризалаштым. Шуннан соң без инде клип төшерергә булдык. Мин җыенып, бөтен гаиләм белән Казанга килдек. 6дан торгач, сәгать 6дан көнне буе төнге 2-3 кадәр. Юлда көнне буе ашамаган, эчмәгән, ял итмәгән, йокламаган, барыбыз да ардык. Менә шул җырны яздырдык. Без шул көнне интервью да бирдек. Сәгатьләп клипта төшердек. Шуның хәтлек авыр булды инде ул менә киңлемә. Канәгать калдыгызмы клиптан? Канәгать калдым. Клип бик матур булган бу. Минем иң беренче клипим. Мин яратам сине дип аталай бит. Заңа төшеребез әле бүген дә. Мин канәгать аның төшерүчесе белән дә аңа рәхмәтле. Ул үзем куя белмим, ул аны YouTube-ка да куйган. Шуның өчен бөтен татар халкы аны әкрен карап, минем барлыгымны күргән, тавышымны ишеткән. Бу сезнең беренче адымыгыз инде менә. Бу беренче адымым. Татарстанда менә телеэкраннарда иң беренче клибыгыз. Менә җырларыгызда җырлаганда яшим дип девиз астында иҗат итәсез икәнсез. Димәк, сез үзегезне башка һөнәрдә күрмисез. Менә сезнең җыр гына. Бу минем күңел азыгым. Күңел азыгы. Булай бүтән һөнәр. Алай дип мин хобби дип әйтергә кирәк. Хобби дип әйтегез, чөнки тугандан бирле мин мәктәпкә дә укымыйм, менә үземне белгәннән бирле мин җыр яратайм. Минем әним бик матур җырлый, тавышы бик моңлы. Мин аның хәтлек җырлый да алмыйм, аны бөтен мәҗлесләрдә җырлатып, менә шундый Сезгә әнигездән күчкән димәк бу җыр осталыгы. Җырга мәхәббәт. Әнигә күчкән аның әтисеннән. Бабам буыннан буынга димәк. Бабай бик матур гармонда уйнаган, бик матур җырлаган. Булар менә мин сорыйсым килә, бу барысы да инде Самар өлкәсендә бу яшәгән кешеләрме, әллә бер каян күчеп килгән кешеләрме? Әйтәм хәзер мин тумышым белән ничек дип әйтәм мине. Хәзер әйтәм, яртылаш Татарстанныкы. Моны әгәр кабул итсәгез, мин җырлаган җырларны яратсагыз, үз итсәгез, якын күрсәгез, үзегезгә ничек әйтсәгез, үзегезгә алсагыз, мин яртылаш Татарстанныкы ни өчен дисәгез, тамырларым белән буенча әби авылыннан, әнием, әбием әби авылыннан, Татарстаннан. Әтием
Самара өлкәсе, Шынталы районы Татар Әбдекие авылында гомер иткәннәр алар. Әмма ләкин Әбдекидән бик ерак булмаган бер күрше авылыбыз бар, Карабикул дип әйтәләр бит. Карабикул белән янәшә Уйкины дигән авыл була. Шунда бәләкәй генә поселок Башкирка. Әтием шунда туган. Шуның өчен менә 90-нчы елларда менә Татарстан Республика дигән суверенитет алгач, без инде Россиягә кирип киттек. Бүленә бит инде. Менә мин җаным тәнем белән яртылаш Татарстанныкы. Яртылаш кына да түгелдер инде монда. Яртылаш Самарныкы. Менә Россияныкы була инде. Гомер үза дидегез. Двойной гражданство. Двойной гражданство. Бу гомер үтә дип сөйләдегез. Бу айда сезнең бик матур юбилейгыз булырга тора. Менә нинди бәйрәм булачак бу тамашачыларга сөйләп үтегез әле. Яңалыклар нинди була, бәлки зур концерт буладыр. Юк, концертны уйлаган идек. Бер яктан җырларым җитеп бетми. Анда 15 җыл атыргандыр, күп түгел. Икенче яктан миңа финанс якларыннан, спонсор ягыннан поддержкам юк. Шуның өчен бер үземә генә менә аңа хатлык үземнең гаиләм җилкәсенә төште инде. Иремнең җилкәсенә төште. Бөтен чыгымнар бернинди ни информационный, ни спонсорский помощь беркайчанда балай гына алганым булмады. Шуның өчен мин әгәр шундый менә спонсорлар табылса Татарстанда, менә шундый әлбәттә куярга риза. Шундый үзләренең теләкләрен белдерсәләр, мин киләчәктә кызга да бәлки җенерем, бәлки 2нче елга теләгем бар. Бер концерт булса да, менә шулай бик зур булмаганлыгына, тыйнак кына бер концерт куеп карыйсы килә, конечно. Самарда куйганыгыз юкмы менә? Үземнең концертым юк. Опять-таки аларга аппаратура җитми. Мана ничек минем үземдә бер нәрсә дә юк. Бөтенләй бер нәрсә юк. Әйдәгез шушы урында бүленеп менә сезнең иң беренче клибыгызга күз салдык әле, хөрмәтле тамашачылар. Клип "Мин яратам сине". Yalgış gördüm, elle
яшим, күңелемдә саклыйм ул сүзне. Тик бер көнне түз алмыйча бар дөньяга кычкырырмын мин яратам диеп үзеңне. Син минеке булмасаң да, минем өчен тумасаң да, мин яратам сине җаным. Син минеке булмасаң да, минем өчен тумасаң да, мин яратам сине җаным. Мин яратам сине җаным. Лилия ханым, бик матур клип килеп чыккан. Шундый моңлы килеп чыккан. Чын мәгънәсендә сезнең тавышыгыз уникаль, бик моңлы тавыш. Татар халкына бик якын тавыш. Шуңа да сезне күп кенә артистлар инде ишетү белән әйдәгез, алып китәбез сезне дип әйтәләр. Чын мәгънәсендә үзәкләрне үзә торган җыр клип килеп чыккан бу. Сез инде күп кенә җыелма концертларда да чыгыш ясыйсыз. Татар эстрадасының дәрәҗәле артистлары белән дә сез таныш. Sizne alар yaratып кабул итәләр, тамашачылар да яратып кабул итәләр. Нигә шулай сәхнәгә көттереп кенә килеп чыктыгыз? Бәлки иртәрәк кирәк булгандыр, бәлки яшьрәк вакыт табып Казанга килергә кирәк булгандыр. Үкенмисезме? Яхшы сорау, тәмле җимеш бик аз була ул. Бик аз була ул, ничектер инде моны анашысы килеп тора бит. Эш кенә җып күрсәм дә елмайм. Ул көттереп алынган бик татлы, бик күркәм була торган инде. Кемдә җырласам, бәлки аның ничек дип әйтим инде. Заты да булмас иде. Бу яхшы сорау. Бу сорауны сез генә түгел, минем үземә дә сорап җанымны телгәлиләр. Мин бу сорауны беренче әйтер идем, менә бу телевизорның телевизордан файдаланып, төшерү белән файдаланып. Бу сорауны юллагыз әле. Менә кемнәр концертлар күрсәтә, оештыра. Бит. Аларга юллагыз әле, нигә тәкъдимнәр әз диеп. Мин аны менә үзем дә башымны ватам. Мин үземнең тамашачыма бу сорауны бирә алмыйм. Турысын әйтәм, тәкъдимнәр әз. Минем контактка бик күп сораулар язалар. Мин аларны шуңа ачып, бөтен дөньяга менә шул концертлар оештыручы кешеләргә күрсәтәсем килә. Карагыз әле, бу кешеләр реальный кешеләр. Булар минем туганнарым да, дусларым да түгел. Бу кешеләр беркем дә түгел. Булар аккаунттагы түләүле комментарийларда түгел. Кешеләр сорыйлар. Мин нигә юк? Мин нигә юк? Мин аны башыма сыймый үземдә. Мин дөрестә бик тыйнак кеше. Шакырсалар барам, шакырмасалар бернинди җырчыларга да, бернинди шахсларга да сезнең күптән түгел юбилейгез, шундый мине шакырыгыз әле дип берсенә дә яннарына килгәнем юк, мөрәҗәгать иткәнем юк. Шакырсалар җыелып киләм. Мин хөрмәт итә икән, чирләсәм дә, менә ничек кенә авыр булса да, мин килергә тырышам. Менә шундый тәкъдимнәр сирәк кенә булгалый. Ну, алар җитешләр эштә түгел. Мин аның белән үзем дә канәгать түгелмен. Аңлашылды. Венера Ганиева белән дә сез танышсыз һәм аны үзегезнең остазыгыз итеп әйтәсез. Ничек таныштыгыз? Нинди мөнәсәбәтләрдәсез? Ул бик кызык танышу булды инде. Балалар белән мәктәптән кайтып киләбез, мин рульда. Миңа исме сообщение килеп төште. Укыйбызның балалар белән язган нәрсә Лилия исәнмесез. Сезгә Казаннан Венера Ахатовна Ганиева яза. Бик матур җырлыйсыз, моңлы, хисле, йомшак итеп. Сез укыганмы, шуны язып җибәрә алмассызмы икән дим. Без балалар белән
балалар оқыдылар да кіліштік. Точно мені кімдір разыгрывать дейді, кімдір мені кілерге ойлаған, я туғаннар, я бірәсі, менен просто кілерге енді. Примадонна кіші мила енді, мені бір бөлмеген, әмеге таныш түгіл, бір зор йолыз болмаған кішіге. Yazып отыра енді, әлі yazма, сені кімдір кілер деп еттілер. Мен шындан да точно игнорировать еттім. Тағын вақыт оту тағын yazды. Анар соң өзі шалтырата, Венера қатын әйті. Или есермес. Сіз нәмісі мені игнорировать етесіз. Бұл Венера қатыны ғаней вызывайн деді. Неге телефонға жауап қайтармыз қалмайсыз. Мен анасы оның тауышын танып, башлары меленшіп кетті. Мәтә мен қазір қайтып жетем, қазір сізге кірді шалтыратам. Шалтыратып, сөйлештік. Ол әйті, келіп кетіңіз әлі мен Қазанға. Deyip meni özüne üzüyarak şakırıp aldı. Vaqt özgaçta men kelip kettim jeyilip. O meni прослушивание кебек нәрсә инде үткәрде. Онда Малик Брастамави да бар иде бугай. Башка укучылар да бар иде инде бит. Тыңлап карагыз әле дигәчтем. Алар инде килешеп мени ничек тәгәргә инде тәкъдим ясадылар. Үзләренең институтларына укырга киргә. Менә 2014 елны Казгик аталар. Эстрадное сольное пение факультетына укырга кирдим. Менә шулай итеп без Венера хатны минем ысказым булып тора бит. Шуның өчен мин аның бер яктан ул минем тректе, ул минем моны Казанга килеп төшкәч, ием дусларым, туганнарым, танышларым бик күп булмаса да, мин менә шул сумкалар белән күтәрелеп Венера хатны янына барам. Ул мине ине дә каршы ала, алар бик кунакчыл кеше, аларның гел истәл мул, тату тормыш. Без аның белән менә шундый ничектергә разница даже ни в чем не ощущаем, потому что ул шундый бер яктан остаз булса да шундый глади, шундый кешелекле, ярдәмчеле, мин аңа ничектер барыбер рәхмәтлемен, ул мине ничектер инде Якын. Шунда әзәз менә шулай үзләренең кимешләрен бирә инде, үзләренең дәресләрен ала мин аның. Ярдәме бар. Димәк, күпмедер дәрәҗәдә сез белем алдыгыз инде җырларга. Әле алып бетермәгән, мин укытмаган. Ничә ел укыган? Әле тагын 1 ел. Бергәндә 2 ел гына дип әйткәннәре, мин потому что икенче югары белем. Аннан соң тора менә бу предметлар юк икән дип тагын истәделәр, ярты ел, 1 ел. Аннары тагын менә күптән түгел, тагын да полностью укырга кирәк дип инде. Менә хәзер алга да китеп, артка да китеп, ничек тә булса шул инде бетереп чыгарга. Алла ярдәм бирсен дип. Ярый. Сезгә аларны бетергән насыйп булсын, укып бетерсез, сез үз хыялларыгызга, үз теләкләрегезгә ирешә торган кеше. Җәмәгать, әйдәгез әле тагын бер клип карап үтик, чөнки бу моңлы тавышны тыңламыйча мөмкин түгел. Ялгыз иттең. Yalğız ittin sen meni. Nige irkem alaytın ömürlükə taşlap gittin. Nige yalğız ittin sen meni.
ekan seni sog'inib xatlar yozdim sen negadir javob yozmading bir yozmasang bir yozarsan yozmay bardir düzelmesin Anlasang sen menim ko'nglimni bir yozmasang bir yozarsan yozmay bardir düzelmesin Anlasang sen menim ko'nglimni Kaygılarım suğa salam diye Bəxtimni suğa salğanmın Arғы yaqqa шығам deyip Arғы yaqqa шығам deyip Seni ketip yalğız qalğanımın Arғы yaqqa шығам deyip Arғы yaqqa шығам deyip Seni ketip yalğız qalğanımın Seni ketip yalğız qalğanımın Liliya Hanım, tağın bir eskitmeli jır kelip çıqqan, mene köbüsünçe jırlarınız sağışlı, muңlı, tavuşыңızda şunday sağışlı, muңlı jırlarga dip Xuday Teala bergen tavuş kebek maxsus şunday muңlı jırlar söyleysizmi? Sağışlı jırlar. Onun için Repertuarınızga. özünden özü şay kelip çığa. Eytim bit belekeden bile tыңlап üstekli bizning belekey şaqны indiler mana şunday moda kebek endi avılda suğan şeşeler yartı bakşa suğan bulay. Mana şunu zaqqına işleyler yaniler. Yani suğan keskende yaniden gel jırlap turaydım. Yani jırlaganda men yani suğan kesirlikte tügüleyim. Bik belekeydim. Anın kuftasını istime yavayım da bir kim kurvesin yani tavuşuna. Yılap yarsıp yılap biteydim. Mana şol inçektir o yani de bizning mana çitemin tiren kişi o gemer boyu felçer bolup işledi. Inçektir mana bizning gailede şirni sanatni bik yaratalar idi. Gel Tatar xalq artistlarının plastinkalары her kimde televizorni, radioni qavuzib biz alarni ertada kechim bir tutasi tinglaydik. Mana bu menga singib o'sgan. Bizga muhim tugili qorami, sarimi, qortmi, yoshmi, narsa kiygan nindi yobiq muntazammi. Biz alarning tavushlarini boshib makiban bo'lib alarni tinglab o'sdik. Elfiya Afzalova jırlarin, tinglab o'sdik. İlham Şakirov jırlarin, tinglab o'sdik. Rafael İlyasov jırlarin, tinglab o'sdik. Zahra Suxoyevani tinglab o'sdik. Bik ko'p jırchilarning mana alarning plastinkasi mana shulay elib turadi. Mana alar gel shunday jiddiy jırlar jırladılar. Men o'zimni menchuk deb aytirga edim. Bir mana shunday qiziqarli hol bo'ldi. Bir ishlar ilik bardım rotatsiyaga yetirga mana shunday xalq jirin, xalq zali deyip. Tırnaqlar da yarib qoldiramiz. Ammo lekin shuni anglarga tegishsiz. Bir 2 yildan so'ng
эстрада басып ала, бірнеңді халық жырларын бір кім тыңдай ашады түгіл, бұл кешегі күнде. Мен алдым да ашуланып, бұл жырлар қалдырмыш алып тұтып кеттім, мен аналарға кеттім, беріп қалдырдым эстрада. Білмем қойғандарым, қоймағандарым мен аналарын тыңдай алмадым. Мына шундай анарсы мына қазір келеді, мына былтырларда татар жыры возрождаться бар. Татар халық жырлары возрождаться башлады. Бұл дұрыс, мына білмеймін анда түрлі ракурстайдан да нешіктір фестивальдар, конкурслар өткәрілі, өзгеріш жүйелі өткәрілі, түрлі передачалар ясалады шірлеймі. И мен қарсы бұл дұрыс жолда татар халық жыры өйдірге тиіш түгіл. Алар біздің мына нешікті поколение өзгерді, әр поколениенің, әр кішінің өзінің нешікті өтіргейді мағлуматы. Кімге эстрада ши, кімге татар халық жыры, кімге блюз ши, кімге нәрсе ши, шоны тыңласындар. Ну, нешіктер өтірі выбор болырға тиіш, сайлау болырға тиіш. Міне, әне турында бик шулай жылы деп сөйледіңіз, һәм инде сіздің тұрмышыңызда бик зор ең якын кеше болғанын біз көріп тұрамыз, чөнки сіздің міне әнкәйім мұңы деп аталған жырыңыз да бар, шулай әнем миләше деген жыр да бар. Міне әнегіз сізні сәхнәдә жырлағаныңызны көруге өлгердеме? Яғни менің сахнада жырлағанымны көрмеді. Бәләкеден мені өзімнің қиялымны анау сөйлегенім бар еді. Ол вақытларда тұрмыш башқа еді. Мына бұл hiç bir kim de uylamadı şunday mana televizyon, şunday internet, şunday zor kişiler var bulur deyip. O men aytaydı balapayım, şumadan tutup irsiz, balasız, gayresiz bir şahırdan ikinci şahırga gelesin deyip. Onlarsın bizden yaşakta yollar yok edi. Poyez bilen Kazanға bir sutka vargaydı. Yollar yok edi, maşina yok edi, halk değil. Mana barsı da bir tegiz yaşaydı. Шул оңайдан инде алар миңа башка хәнәсәләргә тәкъдим иттеләр. Ягъни мин җырлата иде. Әмма ләкин ул якты дөньяда киткәндә минем менә бу беренче адымнарымны сахнәгә ясаган белмәде, күрмәде. Ул бик шат булган булыр иде инде. Аның рухына, аның якты истәлегенә менә шул махсус әнкәм моңы дип җырын яздырдым. Аның бик гади булган 3 тапкыр 3 төрле тема белән яздылар. Әнкәнең ике тылымы дип мин һич күз алдыма китермәдем. Әниемнең нинә образына бер дә килмәгән җырлар. Менә шул гади генә нәрсә миңа әни биреп калдырды. Ул миңа үзенең кабатланмас моңын. Шуның өчен ул аңлашыла торган шундый вот шундый ничек дип әйтергә инде ностальгически килеп чыкты. Әнием миләше дигән җырга килгәндә, бу җырны миңа Ван Сайфуллин үзенең юбилей уңаеннан тәкъдим ясады. Мин аңа бик күп рәхмәтлемен. Җыр чыннан да матур, ишен йөрәктән килеп чыккан. Бу җырны миңа кадәр бик күп дәрәҗәле татар халык җырчылары җырлаган булган инде. Кызганычка каршы, Ганс абый якты дөньядан китеп барды инде. Әмма җыры калды аның. Менә минем актыкы концертта Актыкы төшерү булды инде. Ул концерттан соң да миңа шалтыратып торды. Гел без аның белән элемтәдә тордык. Ул мине ничек дип әйтәм, әзгәрә таныш булсак та үз кызы кебек кабул итте. Ул искиткеч кеше. Менә миңа шуңа туганымнардан да тиз шалтыратып, хәлемне белеп, мине чакырып, иләргә чакыра. Мин барга кыймадым. Ул менә Татарстан буйлап, шул куйган программа белән, юбилейный программа белән Татарстан буйлап касыр куйып бергә нияте белән менә шундый янып йөрде. Насип кына булмаган инде. Аңлашылды. Менә әнигез чын мәгънәсендә хыялланган, сезне инде җырчы итергә, күрергә хыялланган җырчы буларак. Менә хәзер сезнең үзегезнең балаларыгыз бар. Менә без беләбез, сезнең кызыгыз шулай ук җырлый, бии. Сез шулай ук аны җырчы итеп күрәсезме? Хыялланасызмы аны җырчы итергә? Бәлки сезнең кайбер хыялларыгыз тормышка ашмаган хыялларыгыз ул тормышка ашыралар. Әйтеп үзегенә тамашачылар касса белмидер. Минем 3 балам, зур кызым, менә бу 2 кыз, 1 малай. Кыз белән малай актыклары, вот игезәкләр. Кызлар икесе дә җырлый дисәм дә була. Алар менә бәләкәе 2014 елда Ленарасы. Алар минем балаларым, менә мин яратам сине дигән клипта төштеләр.
аларның сыйфатларын шуннан да карый аласыз. Хәзер инде егет белән кызлар аларга 17 яшь. Болгариядә 2014 елда яшь үсмерләр халыкара конкурста лауреат булды. Анда английский җырлаган, аның ул төрле илләр, төрле телләрдә җырлар белән бик күп анда эшләрләрне. Английчада йырлый, бер-ике телле, французчада, испанчада төрле ничек дип әйтергә. Бионс белән Мавыга, Риана белән Мавыга, урысчада яхшы җырлый. Ул миннән сәләтләрәктә тиз генә ритмга кирип китә, тиз генә ничек дип әйтим инде. Канальността электрип ала, тиз генә ничек дип әйтим, караокога да минем караокога кабызып җырлап караган кеше түгел. Моны сәләттә бар. Әле ул гына да түгел, минем киявем бар, минем 2 бәләкәй анакчыкларым бар. Алар минем горурларым, алар минем җимешләрем, алар минем терәп, алар минем шатлык, алар минем дөньямның рухы, алар миңа менә яшәтү кеше биреп торучы кешеләр. Әлбәттә, җәмәгать. Шушы ханымга сез 2 тапкыр әби дип әйтә аласызмы? Мин һич кенә дә әйтәм, чынлап та ул аныклар сезне гел яшәртеп торалардыр. Чыннан да сезнең шулай яшь, матур булугызга сезнең аныкларыгыз, туганнарыгыз, тормыш иптәшлегез бәйледер инде. Җырчы булу дигәнегезгә мин әйттем бит, менә бу бөтен чыгымнар бер минем иремнең җилкәсенә төште. Бу бик авыр. Әлбәттә. Бу бик авыр җырчы кешегә поддержка кирәк әлбәттә. Җырчы ничектер акча эшләргә тиеш бит инде. Менә шул җырлар алдырга, клиплар төшерергә, үзен күрсәтергә, ротация бирергә, реклама ясарга бит. Мин андый акчалар эшли алмадым. Шуның өчен мин эшли алмадым күп акчалар. Мин бик күп баштан бушлай эшләп йөрдем инде, бушлай җырлап инде. Мине чөнки ничек дип әйтим инде, серьезно не воспринимали. Мине режиссерларда концертларга килгәчтән бер тапкыр, 2 тапкыр кунак дип тәкъдим итәләр тамашачыларга. Мин бер тапкыр дәшмәче калдым, икенче анарсын. Мин инде кунак иде, бер килә дә китә, мин кунак түгел. Мин аны башка тәкъдим итмәгез дип инде, менә шул нигәдән әзгенә бу Самарадан дип кирә хәзер мине бер ясыйлар инде. Кызыма килгәндә ул да минем шикелле ялгыз бүре. Мин үземә кушамат куштым. Ялгыз бүре. Ни өчен ялгыз бүре? Мин менә чит государство ясаган кебек, менә 400 километр гына читтәрәк торсак да бит, мин бер үзем шоу бизнеста бүреләр ничек только стаи выживают. Анарга да авыр, аның да поддержкасы юк. Әтисе, наверное, икенчене чыдай алмас. Икенчесе, әнисенә кыйммәт төште. Менә бу җырлар яздыру, менә шу клиплар төшерү, аны менә шуның читер юлын табу и сәләте бар. Кызымның менә белмим. Аның хәзер киләчәккә башка профессия үзләштерү планнарда бит. Әгәр дә кейинде менә сез әйтмешлек хобби или менә шай возможностьлар килеп чыкса, мин каршы түгел инде. Каршы түгел. Әтисе генә каршы. Әтисе каршы инде. Әтисенә авыр инде менә. Авырга туры киләдер шул, әлбәттә чыгымнар зур. Ярар, менә сез сәяхәт итәргә яратасыз икән, кайсы илләрдә булганыгыз бар, бәлки Россия булып, менә җырак җирләргә барганыгыз бардыр. Төрле илләрдә булдык инде. Менә беренче бәләкәдән беренче поездкам Египетка булды инде. Ул мин аны мәктәптән история фәннәрен укыганда, әти историядә укытты минем үзем. Шундый менә бу пирамидаларга, карнакларына карап кайту хыялы инде менә торнадо җанымны. Торнадо менә беренче сәяхәт Египетка булды, Турциядә ничә кат булдык, аннары соң Испанияда булдык, Израильдә булдык, Чехиядә булдык, Таиландта булдык. Булмаган җирегез калмаган. Италиядә булдык. Кайсы ил калдырды бик тәэсирле? Бүлдердегез инде хәзер. Әтеп җыеп әйтеп бирә алмыйм инде. Мин көнләшә башладым, шуңа бүлдердем. Менә юбилей уңайына дигәнегез, мен хәзер искә шундый кызык бер нәрсә искә төште. Безнең бер 3 еллар элек ирем белән бергә тормыш башлап җибәрергә 25 ел узган иде инде. Менә шул уңайдан бардык Италиягә. Италия буенча инде без 10 көн сәяхәт иттек.
Ул гына да түгел, безнең максатыбыз башка иде. Без үзебезнең танышларыбыз аша Италиядә клип төшерергә дип танышлар эзләдек. Безгә бирделәр телефоннар. Безне каршы алдылар. На самом деле, ничек дип әйтергә инде. Бу инде безне йөрттеләр. Бу көнне буена без акчасын түләдек. Мине ничек дип әйтте, мине ушугатлык күтәренке хис, мин аны ничек дип әйтергә, Алварисым Пугачук кебек үземне хис иттем. Килделәр Мерседес машина белән. Анда инде менә бакаллар, шәрәпләр башы ачыла, ишекне ачалар, ябалар. Менә мин чисто үземне примадонна кебек хис иттем. Бу әкияти. Мин тышымда кебек үземне хис иттем. Клип төшердегезме? Клип төшер. Алар көне буе менә карчыклар төшерделәр, клип төшерделәр, акчасын алдан алдылар, флешка яздылар. Ясап җибәрәбез диделәр. Шундый матур җирләрдә матур костюмнар белән ки аларның националь менә шул баш киемнәре белән төштегә бит, менә шундый бик матур тимердән. Әмма ләкин алар безне кинули. Урысча әйткәндә кинули. Акча да юк, материалында җибәрмәгән, клипта юк. И безнең үзебезнең дә шәхси архивта бик әз генә фотографиялар калды. Без аларга шуннан да бирелгән ик. Кинули, потому что ничек дип әйтергә инде. Без аларның икенче көнне дә алар безгә үзләренең услугыларын предлагать иттеләр инде. Тәкъдим иттеләр. Без алардан баш тарттык, чөнки без свободный кешеләр, без үзебез сәяхәт иттек инде. Миланда калмады, Венециядә калмады. Йөрдегез инде, Италия буйлап сәяхәт иттегез димәк. Бик кызганыч хәл килеп чыккан әлбәттә. Шуның хәтле бик кызык, без Чехиядә кирдек, без кызык хәлләргә дә килдек, эләктек инде. Әмма ләкин ул ничек дип әйтим, бик истә калды. Мин чыгып киткәндә, җаным дидем. Әгәр берәр нинди нәрсә булса да, менә үзебезгә сүз куйык, беребезгә дә бер инде кырын сүз әйтмик. Вот телләрне тешлик тә, на самом деле, менә әйткән сүздә, менә качакны менә хәтер тавышы чыгарга тиеш дигән урында да тишемне кыстым да, телемне кыстым да. Әйткән сүзендә торды дип, менә шулай кылай сабырлык бирде. Шундый матур гына әйтеп, йөреп кайттык. Менә приключениялар белән мин аларны хәзер сагынып киләм. Приключение Россиян в Италии. Приключение итальянцев в России. Менә шул Мәсәлән, киресе булган. Зур мотоциклларда, снегоходларда, снегоходларда, карчыкаларга төшәсез. Сез шундый бер нәрсәдән дә курыкмый торган кеше мәлле. Инде бер хатын кыз булса, коя мин монда утырмыйм да куркам дияри, сез юк. Мин чынлап та менә мине балалар әйтәр, "Мама, син мужик диләр." Мужик диләр. Менә кирәк булса, минем үзем машинамда зур джип, Аллага шөкер, мин зур машиналар яратам. Менә грубый люблю. Менә минем аяк киемнәремдә мин үпшәле туфли киеп торган, кыскаттан күлмәк киеп мин киемдә гади шалвар. Менә инде менә курыкмыйм. Снегоходта да кирәк булса йөрим. Теләсәң инде тракторга да утырып китәргә бар. Әфәрин. Кирәк булса моторны лодкада йөртәм. Кирәк булса тезләнеп фартукта буга алышта, шөптә утый машарга да пешерәм мин. Ничек дип әйтергә инде төрле ракурста да үземне вполне нормально хис итәм. Яри, Лилия ханым, бик зур рәхмәт сезгә, бик күңелле әңгәмә булды. Инде тамашачыларыбыз сезне күрер дип хыялланабыз, ышанабыз һәм әлбәттә күрәчәкләр. Сезгә бу бер рекламада булып барыр. Мондагы Татарстандагы концертлар оештыручылар да үзегез әйтмешәй сезне күрләр һәм дә инде заказларыгыз да күбәер. Бәлки инде шунда Татарстанга килеп төпләнерсез дә, төпләнсәгез инде сезгә шушы хыялыгызны тормышка ашырга, зур җырчы, танылган җырчы булу хыялыгызны тормышка ашырга җайлырак та булыр. Хөрмәтле тамашачылар, шуның белән без әңгәмәмезне тәмамлыйбыз. Сезнең белән сау булышабыз, Лилия ханым. Амин. Киләсе очрашуларга кадәр тагын очрашырга насыйп булсын.